Алсу. Мен исемем Алсу. Мен Ринат Губайдуллинның кызы. Биш гаиләдә 5 бала үстек. Олы абыем Азат. Мен уртанчы кыз Алсу. Һәм кечкенә энем Марат. Хәзер көндә инде кызганычка каршы исән түгел. Безнең өчен әти һәр вакыт үрнәк булып торды, мәрхәмәтле булды, елмаеп каршы алды. Һәр вакыт үзенең киңәше белән безне якын итте. Без аны көн саен, көндә, һәр вакыт үзебезнең күңелләрдә якын, менә исән кебек хис итәбез. Бик нык оныкларын яратты. Буш булган вакыт саен килеп йөгереп, минем малаем кызым белән бергә уйнап, буш вакыт булган саен безгә йөгереп килә, мин яраткан оныклары янына. Безне балаларны бик каты яратты. Һәм менә шушы бәйрәмдә ул үзе булмаса да, шушы бәйрәмдә шушы аның җырларын тыңлаганнан соң үзе исән кебек. Менә рәпараттан чыгар кебек, каршы алыр кебек. Без аны гел яратабыз, гел искә алып торабыз. Һәм шушы бәйрәмгә килгәч, күргән кебек хис итеп алам үзем аны. Бөтен оештыручыларга бик зур рәхмәтемне әйтәсе килә. Бөтен минем абыем исеменнән дә, әнием исеменнән дә, һәм минем балаларым исеменнән дә шушы оештыручыларга бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Алсу ханым, әмма аның дөньяга чыкмаган җырлары калдымы? Ул җырларын менә беләсезме, андый җырлары бармы? Аның дөньяга чыкмаган җырлары бик күп инде, әлбәттә. Ул бик күп җырлар язган. Без аны минут булган саен тыңлап торабыз. Һәм аны җырларга теләгән кешеләргә һәр вакыт бирәбез. Аның җырлары һәрберсе менә ничектер әйтим, һәрбер җырга ул үзенең бер күңел эчтәлеген керткән дисәм дә була. Һәрбер җыры бер-берсенә ошамаган. Җырлары шундый төрле, шундый ничек дип әйтим, күңелгә керә торган җырлар. Гаиләгездә нәсел дәвамчылары, менә аның юлыннан киткән кешеләр юкмы, балаларыгыз бәлки җырлыйлардыр. Кызганычка каршы беребез дә җырламый. Ләкин менә минем малайның тавышы бар, ул бәләкәй чакта җырлады, әтинең җырларын да җырлады. Ләкин музыка белән үз тормышын бәйләмәде. Музыка мәктәпкә йөрмәде, спорт белән шөгыльләнде, кызганычка каршы. Менә ләкин аңа карамастан да аның җырларын өйдә булса да җырлыйбыз. Менә бергә туганнар белән очрашканда, менә әле бүген дә концертка минем сеңелем, әтинең бер туган апасының кызы, ул җырлый, аның җырларын да җырлый һәм бүген дә бәйгегә килде. Ансамбль белән Утазы районыннан Иске Урыс